187 нче хәдис, Ган Әби Хурайрата марфуган, Әл-мамлук, әл-мамлук ахук. Фәизә санага ләкә тагаман фәәҗлисху мәгак, вә ин әбә фәәтгыймху, вә лә тадрибу вуҗуһакум, вуҗуһахум. Әби Хурайра хәбәр итә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, кол, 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 ул синең кардәшең. Кол ул синең кардәшең, ягъни колың ул синең кардәшең. Әгәр ул сиңа ризык әзерли икән, син аны яныңда утырт. Әгәр ул яныңда утырырга каршы килә икән, син аны ашат һәм аның битенә сукма. Һәм аның битенә сукма. Бөек Раббыбыз шулай ук әйтте, Иннәмәл муъминуна ихватун. Чынлыкта мөэминнәр алар кардәшләр. Шуңа күрә синең э, яныңда кем генә булмасын, әгәр ул мөэмин икән, хезмәтчеме ул, зур кешеме ул, хатын-кызмы ул, ирме, сабыймы, картмы, болар барысы синең кардәшең. Аллаһ ризалыгы өчен болар синең кардәшләрең. Э, шуңа күрә синең шулай колың дагын, синең хезмәтчең дәген, синең кардәшең. Э, бу бит рәхим шәфкать күрсәтү. Менә шулай итеп хезмәтчеләргә карата, алар белән шулай мөгамәлә кору, аларга карата рәхим шәфкать күрсәтү. Ә без сезнең белән алдык. Кем бу дөнья, ягъни Аллаһның мәхлукларына бу дөньяда кешеләргә рәхим шәфкатьле була икән, бу кешегә Аллаһ шулай ук рәхим шәфкатьле булачак. Шулай ук бу хәдистә биткә сугудан тыю. Биткә сугудан сугудан тую, тыю, тыю. Гомумән, кешеләрнең битенә сугырга ярамый. Кешеләрнең битенә сугырга ярамый, бигрәк э, һәм шулай гомумән кешеләрне кыйнарга ярамый. Кешеләргә бөтенләй сугырга ярамый. Сугырга кирәк түгел кешеләргә. Без белән укыдык, хәтерлисеңме, бер хәдис алдык. Бер вакыт сахаба, сахаба үзенең хезмәтчесенә, э, колына, хатын-кызга суга. Ни өчен? Сарыгын югалткан өчен. Сарыгын югалткан өчен суга. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәлне белгәч нәрсә ди? Ә? Чынлыкта Аллаһ синнән бөеклерәк ди. Аллаһ синнән көчлерәк ди. Һәм ул шушы сахаба радияллаһу анһу шуннан соң бу колын азат итә. Шуның өчен колын азат итә, сукканы өчен, Аллаһ аны кичерсен өчен. Шуңа күрә кешегә сугырга кирәк түгел. Бигрәк тә инде кешенең битенә сугырга тыелган. Дәвам итәбез.